Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Ремонт эшләренең беренче этабы тәмам. Яшьленчеләр бульварында тагын нинди үзгәрешләр булачак? Алар һәр кайда, ишек алдында, баскыч майданчыкларында, хәтта шүп-шар камераларында. 24-нче комплекста урнашкан күп катлы йортны тычканнар биләп алган. Кулланылган шприцлар, энәләр, пробиркалар һәм башкалар. Иволга бакчачылык ширкәте янында куркыныч медицина калдыклары белән шүплек табылды. Татарстанда яшәүче тагын 38 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 2 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп 15 октябрьгә Татарстан буенча барлыгы 7692 авыру очрагы теркәлде. Аларның 6579 терелгән, 95 узган тәүлектә. Теманы дәвам итеп, сугыш ветераннары госпитале янәдән ковидлы авырулар белән эшли башлый. Хәзерге вакытта медучреждениедә әлеге юнәлештә эшләүгә әзерлек бара. Сәламәтлек саклау идарәсендә әлеге бернинди күрсәтмәләрдән килмәде, әмма медперсонал авырулар белән эшләргә һәр вакыт әзер дип белдерделәр. Моннан тыш, хәзер сугыш ветераннары госпиталендә капиталь ремонт эшләре башланды. Быел азык-төлек блогын дезинфекцияләү һәм кер юу бүлмәләрен яңартачаклар. Яңа җиһазлар урнаштырылачак. Әлеге биналарны ремонтлауны октябрь ахырына кадәр төгәлләргә планлаштыралар. Бу максатларга 24 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Реконструкцияның беренче этабы төгәлләнә. Сүз яшьленчеләр бульвары турында. Объекты 80%-ка әзер инде дип хәбәр иттеләр Татарстан төзелеш министрлыгында. Үзгәрешләрне алдагы сюжетта күрергә була. Яшьленчеләр бульварын реконструкцияләү июнь айында башланды. Вакыт эчендә территориядә җәяүлеләр һәм велоюллар төзекләндерелде. Шулай ук яктырту баганалары да урнаштырылды. Все прекрасно, я здесь редко хожу, но все прекрасно. Молодцы, спасибо большое. Әмма яңа юллар белән шәһәрлеләр җаваплы кешеләрне ял итү урыннарын төзекләндерү һәм шуп контейнерлар кую кирәклеге турында да онытмауларын сорый. Ну вообще можно, конечно, но только потом следить за этим надо, кто будет. Бирдә барлык эшләр дә республика программасы кысаларында алып барыла. Хәзер төзүчеләр тротуарны булдыра һәм территорияны яшелләндерә. Эшләрнең беренче этабына 100 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Шулай ук эшләрнең беренче этабы кысаларында балалар майданчыгында урнаштыру планлаштырыла. Я скажу огромное спасибо властям, общественным организациям, потому что так благоустраиваться сейчас, как будто мы будем жить в каком-то, не знаю, веке уже. Видите, вот эти дорожки, это прекрасно. На велосипеде, так гуляют люди. Хорошо, все прекрасно. Яшьленчеләрнең бульварын реконструкцияләүне 2 ел дәвамында тәмамларга планлаштыралар. Лилия Гатсинали, Нурсултанов, Яңалыклар. Яхшылык урынына яманлык. Күп катлы йортта яшәүче шәһәрдәшебез күгәрчен ашатам дип кимерүчеләрне җәлеп иткән. Чаллы ТВ-ның кайнар элемтәсенә 24:03 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар сүзләренчә тычканнар бөтен җиргә таралган. Алар ишек алдында, баскыч майданчыкларында, хәтта шүп-шар камераларында да бар. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Я вечером прихожу, я на первом этаже живу. Вот они вот здесь прямо у меня бегают. По подоконнику. ЖЭК не реагирует. В этом году вообще много их. 24:03 йортында яшәүчеләр сүзләренчә кимерүчеләр белән алар беренче ел гына көрәшми, тик быел алар тагы да артты ди биредә яшәүчеләр. Моның сәбәбен чаллылар урамда кошлар ашатырга яратучы күршләрендә күрә. Люди подкармливают птиц. У нас появились мыши, скоро появятся крысы. Но это какие-то вот фанатичные люди такие, что я понимаю, любят животные, я их тоже не обижаю, но вот так вот возле дома разводить это все. Им бесполезно. Да, бесполезно говорить, что это не совсем хорошо. Яшәүчеләр ЖЭК эшенә зарланалар. Аларның сүзләренә караганда торакчылар үтәргән кимерүчеләргә каршы чараларның нәтиҗәсе булмаган. Подъездларны юу да начар башкарыла. Комплекска хезмәт күрсәтү буенча җаваплы кешеләргә мөрәҗәгать иткәннән соң деректизация өчен өстәмә төркем җибәрергә сүз бирделәр. Лилия Гатсина, Руслан Бикмухаметов, Сергей Кищенко, Яңалыклар. Чаллы шәһәре янында куркыныч медицина калдыклары белән шүплек табылды. Капчыклар кулланылган шприцлар, энәләр һәм пробиркалар белән тутырылган. Билгесез затлар аларны Иволга бакчачылык ширкәте янында ташлаган. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты.
Şalılar yevılgı bokşaşılık şirketi yönünde meditsina koldıkları tabuluğu turundağı mağlumatını sosyal şilterler aşa bileler. Anda bitlikler, xolatlar, meditsina preparatları, ham hatta şpritslar tutarılgan paketlar taunda көрерге bulan. Bizden tüşürü Türküme eligi uğrunda buldu. Sosyal şilterdeki post avtırı süzlerince bokşaşılar Rospotrebnadzorga müracaat etken. Tek bu bir nindiden neticege getirmegen. Halk bankalar işinde, ekologiya işinde, kişiler işinde korkunç maddeler bulurga mümkün deb birşila. Bu şüplükte B klassındagı qolduklar bilgisi düşürülgen paketler var. Bular infeksiyali ham potensial yoğuşlangan qolduklar bulurga bik mümkün. Koy bir bankalarda meditsina учрежденияларының markirovkası var. Kadrlarda şüpşar arasında in vitro imzası salıngan savutlar yatuğı көріне. Şulay qolduklar arasında biz Tuqay rayonuzda hostaxanası tomğası ham patsientning şahsi mağlumatları bilen analiz topşıruu qağazlarına da top bulduk. Onlarning barısında 2020 yılının iyun ayı datası көрсетілген. Bu fakt boyunca Tataristan prokuraturası tekşiriu işi uyuşturdu. Надзорное мероприятие поручено территориальному прокурору. В рамках проверки будет дана оценка действиям контролирующих органов, в том числе по рассмотрению обращений граждан и иных сигналов о нарушениях законодательства в сфере экологии. Tuqay rayonu Başqarma Komitetinde taşuşular meditsina qoldukların poligonga kadar iltip jitkirmegen deb farazlaylar. Onlar üst tekşirülerini ütkereler. Biz vakıgalar üstüşün olga tabada күзәтәчәкбез. Елена Кириллова, Руслан Бекмухаметов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 16 октябрда Шолы текшеру бүлігінде гражданарны бірдәмі қабул ету күні узашық. Оны бүлік жетекшісі вазифаларын башқарушы Илдар Нури Ахметов үткәрі. Қабул етуінің түп темасы хукук саклау органнары хезмәткәрләренең законсыз гамәлләре. Гражданарны қабул ету 16 октябрда ертеңгі 9-дан күндізгі 1-ге кадәр дәвам итәчәк. Шолыларны Сөембикә проспекты 69 адресы буенча көтәләр. Экраннарда күрсәтелгән номерга шалтыратып алдан язылырга кирәк. Bu sizga işgiresi soңғы мәгълүматы biz idi. Min Alina Valieva sizin bilen sağ bulasham. İhtibarınız için rahmet. В санатории Шифалас Уижминводы реализуется программа восстановительной терапии «Свободное дыхание» для пациентов, перенесших коронавирусную инфекцию. Подробная информация на сайте ижмин.рф. Сезонная распродажа пряжи. 100 рублей за упаковку. Травка, шерсть, акрил. База Заречья, 9-й склад. Центр занятости организует обучение женщин, находящихся в отпуске по уходу за ребенком до 3 лет по программам Лэшмейкер, пользователь 1С бухгалтерия, пользователь 1С предприятия, специалист по маникюру, флорист.